Бар күңеллек бөтен дөньяда, бар ям бүген. Нәрсәдән тә? Мин беләм. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Салкын кышлар үтеп, яз килгәндә, җылы яктан кышлар кайтканда, туган көнең синең бөек Тукай, тугры халкың итә таңтана. Бүген бездә зур бәйрәм, Тукай бәйрәме. Отмечаем день рождения великого сына татарского народа Габдуллы Тукая. В теплый весенний день апреля в деревне Кушлавыч родился Тукай. Рано лишившись родителей, он скитался по чужим углам. Очень рано познал тяготы сиротства. Тормышында бәйрәмнәр аз булган, тартыш белән үткән көннәрем. Шуңа күрә искә алырмыйча үткән синең туган көннәрем. Безнең авыл бер шишмә бер якын, безнең авылга авылыбызның яман су тәмен берәм. Шуңа күрә сөям җаным тәнем берәм. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган, шунда әүвәл күреп мәхнәт, җәфа күргән, ничек тормай. Истән чыкмый монда минем күргәнем. Абый бер шатлык белән уйнап гомер сөргәнем. Абый белән гөлешеп тора җирне, сука белән йөртеп йөргәнем. Bu dünyada küp eşler görüp, bilgisiz kaya taşlar biter. Зур бәхетләр сызганып эшкә бирелгәннән килә. Ах, оят, хурлык, түбәнлекләр иренгәннән килә. Булса калдырмак берәү, ушбу җиһанда изге ат тир белән тапсын ашарын, итсен әлбәт иҗтиһад. Һәр улуглыклар эшләгәнлектән улуглыклар таба. Уйнады дип бирмиләр ушбу җиһанда мәртәбә. Эй сабыйлар, эшләгез сез. Иң мөкатдәс нәрсә эш. Әйтеп һәр сүзен, бик узак шунда утырды, бер дә алмастан күзен. Шул чагында бусагының чакырак кояш. И собой, әйдә тышка, нинди якты, нинди шәп уйнар заман. Тукта, собырый, уйнамый, уйнасам дәресем кала. Күнүзен шул уйны, мин һаман вакытын табам. Чыкмам тышка уйынга, булмыйча дәресем тамам. Ул шулай дип кимчелек бирми укырга дәртенә, бик каты ихлас белән чынлап ябышты дәресенә. Шул чагында итерендә сайрый бутакта сандугаш, уда бер сүзне әйдә тышка, күмелен җитте бик күп тырышты. Дарма пешеде хама, чексе тышка, нинди пет, нинди шәп уйнар заман. Юк сөйкле сандугашым, уйнасам, дәресем кала. Туктасын, бетсен дәрес, әйтмәсән дә уйнарым. Син дә сайрасың матурлап, мин азын тырларым. Шулай дип, hiç zarar бирми укырга дәртенә, бик каты ихлас белән чынлап кереште дәресенә. Шул чагында итерендә бакчадагы алмагач чакыра тышка сабый. Әйдә тышка күмелеш. Бик күмелсездер син ашта утырма һәр вакыт. Әйдә чек син бакчага, җитте хәзер уйнарга вакыт. Юк сөйкле алмагачым, уйнасам дәресем кала. Тукта, сабырый, аз гына, ихәдәле алмагач, һич уйында юк кызык, дәресем хәзләп куймагач. Күптә үтми бу бала куйды тәмам вак дәресен, куйды бер читкә җир, дәфтәр, китапны барысын. Чыкты йөгереп бакчага. Кем чыгырды мине? Әйдә, кем уйный? Тамам биттем хәзер мин дәресемне. Шунда бик матурлап елмаеп көлде кояш. Шунда кып-кызыл зур алмай бирде алмагач. Шунда шатанып сайрап җибәрде сандугач. Шунда